Барлык галимнәрне юктан бар итеп, bütün барлыкны киң рахмәте белән, юмартлыгы белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы, һәр көнне эштә булып, бөтенесен ризык белән тәэмин итеп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә безләрне хөрмәтләп, ризыкландырып торучы, безне мөэмин мөселманнардан кылучы, безне иң хайырлы урыннардан булган, бер хайырлы урынга үзенең йортлары булган бер йортка, мәсҗиденә, үзенең йортына җыючы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамид сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, bütün барлык эшләребездә, изге эшләребездә үрнәк булып торучы, Аллаһ Тәгаләнең ахыргы актыккы илчесе, ахыр заман пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта туктаусыз ирешеп торсалар иде. Менә җәмәгать һәр вакытта шушы хутбә башлаган вакытта «Я әйюһәлләзина аману аттақуллаһа хаққа туқатиһи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун» дигән аятны ишетәбез. Шулай ук «Я әйюһәннасу аттақу раббакум» дип башлана торган аятны да ишетәбез. Һәм аннан соң өченче пәйгамбәребез укыган аятлар, пәйгамбәребез шулай башлый торган булган хутбәләрне һәм «Я әйюһәлләзина аману аттақуллаһа ва қулу қаулан садида» дигән аятларны ишетәбез. Аллаһ Тәгалә шушы аятларның барсында тақва булыгыз дип башлый. Һәм менә бу җәмәгать бөтенебез өчен дә бу һәр вакытта кабатланып торырга тиешле Аллаһ Тәгаләнең чакыруы. Чөнки Аллаһ Тәгалә тақвалар гына кытыла ди. Тақва булган кешеләр генә, тақвалыкта яшәгән кешеләр генә кытыла ди. Әлбәттә, тақвалыкның аның югары дәрәҗәсе бар, бик түбән дәрәҗәсе бар. Ул тақвалыкның инде иң югары дәрәҗәсе кемдә икәнлеген беләбез, ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдә. Ләкин кешенең içinde iki явызлык бар һәм яхшылык бар. Шуны Аллаһ Тәгалә көрәштерергә куша һәм кайсысы җиңә, шул өстенлек итә. Кайсысы җиңә, кайсысын ашатасың, шул җиңә. Кайсысын ашатасың, шул явызлыкны ашатуың мөмкин гомер буе. Нәфесеңдәге яки яхшылыкны ашатырга мөмкинсең. Иманыбыз менә безнең шушындый мохтаҗ тәрбияләп торуга. Менә гөлне утырттың да эш бетте түгел. Орлыкны төрттең, шул мизгелдән башлап, шул вакыттан башлап син шушы гөлне тәрбияләп үстәргә тиеш. Яки ул өйдә үсә торган булсын, яки урамда үсә торган булсын, аерма юк. Анарга җәмәгать кырткачлар да һөҗүм итә, чүбүләннәре дә һөҗүм итә, анардан каланырга су сибәргә кирәк, төпләрен йомшартырга кирәк, ашламалар кертергә кирәк, ягъни тәрбияләргә кирәк. Иманыбыз да менә шушылай безнең җәмәгать мохтаҗ тәрбиягә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иттaqu". Нәрсә ул иттaqu? Сакланыгыз. Татарча күбрәк әйтәләр безнең телебездә: "Аллаһдан куркыгыз". Әлбәттә, Аллаһдан курыкмыйча хата гынаһлардан сакланып булмый. Бу мәгънә дөрес. Ләкин җәмәгать иттaqu ул сакланыгыз дигән сүз. Әбу Хурайра радиллаһу анһу анардан сораганнар: "Нәрсә ул тақвалык?" Син ди шәнишкеле юлдан барганың бармы ди? Шәнишкеле юлдан барганың бармы? Әлбәттә бар ди. Теге сорау бирүче әйтә. Ни эшлисең?
Чәнішке жәмағайт аяғыңны тишеп кіре тұрған, жарахатлы тұрған үсімлік енді. Міне, мәселен, дүйелер ашай тұрған әйбірлер бар, шөлде үсе тұрған, кактус деп әйтек, яки біздің тілімізде шайтан таяғы болсын, шошынды әйбір жәмағайт. Не көрдің, сен анарға көрелете бармайсың. Нишлейсің де, яки әйленіп ұзам дейтігі кішейті, яки атлап ұзам, яки ирағырақ әйленіп ұзам де. Міне тәқуалық шол олды. Әбу Хурайра. Гынахыны көрдің екен, Аллахы Теғала әйткен гынахыны көрдің екен, ярамай дегенні. Сен анардан әйленіп ұзарға тиеш. Фәжтәнибуху ләаллакум туфлихун, мәсәлән, исірткіч хақында. Фәжтәнибуху, яқын келмегіз анарға, я әйленіп ұзығыз де. Қатылырсыз, бәхітлі болырсыз де Аллах Субханаху ва Теғала айты. Һәм әгәр Аллах Теғала кушқаннарны кеше үтәмичә жиңелгә санаса, бу шулай ук җәмәгать харам эшне эшләгән була. Ләкин проблема нәрсәдә әдәм баласының? Кеше харамның харам икәнлеген белә, уланы белә, аңлый, харам икәнлеген таный. Ләкин уланырга жиңел карый. Беләм инде харам икәнлеген, ләкин нишлим соң инде заманасы шушындый битте. Ни сәбәп аркасында? Чөнки җәмәгать аның калыбында тәкъвалык дигән әйбер бик түбән дәрәҗәдә. Тәкъвалык качан арта һәм качан кими? Әгәр дә кешенең күңелендә Аллаһ Тәгаләнең дәрәҗәсе кичкене икән, Аллаһны тану дәрәҗәсе түбән дәрәҗәдә булса, ул кешедә тәкъвалык шундый кичкене була. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне тану тәкъвалыгы артып китә икән, димәк ул кеше Аллаһ Тәгаләне олылый. Һәм менә шушы Аллаһ Тәгаләне олылаган кеше хаталардан, гөнаһлардан курка. Пәйгамбәрбез бер вакытны җәмәгать сахабаларга мөрәҗәгать иткән. Бу хадисне biz barımızda istek kaldıra alabız diye olayım. Менә bu hadiske totınğınçıga hatlı. Şuşu hutbenin başındağı ayetler. Takva buluguz diye Allah Teala ayeti. Ya eyyuhellezine amenuttakullaha ve kulu kavlen sadida. Takva buluguz hem tuğrı bulgan, dürüst bulgan sözlerini gine silegiz diye. Takva kişi şuşulay işletirgan bula. Allah Teala ayeti ya eyyuhannas ittaqu rabbakum. Ey kişiler Allah'dan korkuguz, takva buluguz. Hemenleri nerse dibeyte tuğanlarıgız bilen yarışıgız. Aralaşıgız tuğanlarıgız bilen dey. Eğer de şulay tuğanları bilen aralaşa iken kişi ol cemaat takva. Çünkü Allah Teala ayeti İttakullah. Allah'dan korkuguz, tuğanlık jiplerin izmegiz dey. İttakullah hem tuğanlık jiplerin izmegiz. Tuğanlık jipleri eğer de izleyken cemaat, o kişide takvalık kimide bitti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ite bir vakitni kim mindən di şuşu sözlerini yattan öğrenip ala di, şunun bila amel kıla di. Sahabelerine müracaat ite. Kim? Hem şunun bilen amel kıla. Kim öğrenip alağına di mi? Kim yatlığına di mi? Kim öğreni mindən şuşu sözlerini hem yatlap alğandan sonra şunun bilen amel kılanları. Hem eğer dedi özü buldura almasa amel kılırga, amel kıla alırday kişilerini irete. Digeç Ebu Hurayra radıyallahu anhu ey Allah ilgisi min dibeydi. Şundan sonra benim kulumdan tuttu da di, yanına getirdi dedi tartıp, kulumdan tuttu da di, etti di, ittaqi el-maharim.
Taqun a'beden nas diye aytdı. Haram bolgan eybirlerden saklan diye aytdı. Haram bolgan, tıyılgan, Allah Teala tıygan eybirlerden saklan, gıybedet kıluvçılar arasından en yaxşı gıybedet kıluvçılardan bulursun diye. Bu cemaat en birinci kengeşi. Haram bolgan eybirlerden saklandı. Mine biz cemaat haram digeç, nerselerin köz aldında tutabız. İsirtkiç, dunguz iti, urlav, kişi ötürü, yalganlav, hem başkalar. Mine şuşundu cemaat. Lekin başka haramlarını kişi bilse de onu haramga sanamay. Mesela cumgadan çıga, kişi cumgadan çıga, meşitten çıga, hem bir kişini gayiplep sögüp koytalar, koytkan vakittik. Kişinin üzü yugunda gayibin silev haram mı? Haram mı? Yok mu? Bütünü seyte ol haram. Lakin ol sin silegende haram tügül kebik. Cemaat söz var mı? Açıktan açık bir zor bir cinayet işletirgen kişi hakkında. Onu bütünüsü bile bulaydı. Lakin bir kişinin gaybin sen ikev halitip sileşip koytasın şuşularını. Cemaat sen hazır gıybedetten çıktın. Lakin hazır sen ikinci türlü gıybedetke kirdin. Şeytanga gıybedet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mine cemaat bu hadisini bir vaktada anlatırga yaramay. Sizden işitkeniniz var. Bir hatın vardı. Peygamberimiz eyte sallallahu aleyhi ve sellem. Bir hatın vardı. Tünlerin de namazda de teheccüd namazında. Nindi zor gıybedet cemaat. Bu bütün kişide işley almayan. Tünle gıybedette teheccüd namazında. Kindis di urazatta de. Kin sayın tügül. Kindizlerin urazatı da. Nefil urazası. Ramazan ayında urazatı tügül. Demek bu hatın isteme gıybedetler bilen şıgıllarına tağın. Lekin diler no. Kürşelerin rencitedi, tili bilendi. Kürşelerin rencitedi, tili bilen kürşelerin rencitedi. Eşekli sözler eytel. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyte 3 kelime söz. La hayra fi hadi. Onun şuşa işlerinin de yakşılığı yok. Çünkü ol cemaat haram bolgan işni işli. Dunguz ite de yaşamıyor. Arkadaşımı. Fahişlik yolunda da zina yolunda da yürümeyi. Yani biz biletirgan günahlarını tügül. Kürşelerin rencitedi, tili bilendi. Onun şuşu işlerinde de bir nindi yakşılık yoktu. Ecir sevabı yok. Cemaat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda bargan vakitinde Muaz İbni Cebel degen sahabesi onun yanında turu kildimdi. Onlardan sırrı ey Allah ilçisi Mina di şuşundi gamel iretsen idi. Mine cemaat onlarının uy hıyalları şuşundi bulgan. Cennetli itetirgan, cennetke layıklı itetirgan gamel bulsun idi. Sen iretetirgan bir hem cehennemden yırağayta atırgan bulsun idi. Sırav nindi evet, kurkem. Kim tilemiyanı? Hazır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun hadis o. Eyte, oldu gıybedet kılasın Allah'a şirk kılmışa, bir kim bile de, bir nese bile de tinlemişe,
намаз оқисың, ураза тұтасың, зәкәт бересің, хаж қыласыңды, яғни ислам динінің бағаналарын әйтә. Аннарысың, садақа бересіңді, нәфіл ғибадетлер қыласыңды, үстәмә ғибадетлер қыласыңды, садақа бересіңді, нәфіл садақалар бересіңді. Һәм аннарысың ислам динінің башы, уртасы, һәм иң биік урыны турында сыры Пeygamberimiz әйтимме дип, һәм шулар турында әйткәннән соң, бүтін эшнең башы ул исламды, оның бағанасы намазды, һәм аннарысың әйтә, оның иң биік урыны нәрсә? Джихадды. Аллах yolunda тырышу, күрешу, жаның һәм тәнең белән. Ахырдан әйтә, шушы әйберләрнең барысында саклап тора торган әйбер турында әйтимме ди? Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Шушы бүттен хәзер изге гамәлләрне саклап тора торган, тотып тора торган әйбер. Әйтимме ди? Эй Аллаһ илчесе, әлбәттә әйт дигәч, менә шушы әйберди тиленә күрсәтә. Тилеңне тыйды. Ул Peygamberimiz санап киткән әйберләр хәзер садака, хаж, зәкәт, ураза, намаз, җиһадларың тел сәбәпле юкка чыга ди җәмәгать, күрәсезме? Менә хутбаның башында я аyyuhallazina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Аллаһдан куркыгыз һәм яхшы булган, тугры булган, дөрес булган сүзләрне генә сөйләгез дип Аллаһ Тәгалә әмр итә. Менә тақвалык ди. Менә без шушы тел белән эшли торган харамнардан саклана алмыйбыз җәмәгать. Аны менә гел сөйләп торырга кирәк. Тәүлек әйләнәсендә сөйләргә кирәк. Һәм шушыны уйларга кирәк җәмәгать. Һәм менә шушы тел сәбәпле Муаз ибн Җабал сорый. Эй Аллаһ илчесе, тел сәбәпле ди biz ди җәһәннәмле булабызмы ди сораган. Ул гаҗәпләнгән аннардан. Ул шулай ук җиңелгә санаган күрәсеңдер инде. Тел аркасында җәһәннәмле булабызмы дип сорагач, Пeygamberimiz әйтә, сәкиләткә уммук. Аның синнән яссın ди. Ягъни гарәпләр шулай дип әйтә торган булганнар. Менә әниң синеке булмасын, әгәр дә минем сүзләрем хак булмаса. Ягъни ул ассызыклап әйтә, ант кебек. Сәкиләткә уммук. Кешене йөзе белән түбән каратып ди. Менә гади рәвештә кертәләр җәһәннәмгә атлаган хәлдә, яки ыргыталар. Кайбер кешеләрнең йөзен аска таба каратып, шулай хур итеп сирәп баралар йөзе белән. Ни өчен җәмәгать йөзе белән? Чөнки тел шул йөздә. Шушы тел белән син күп рәнҗеткән кешеләрне һәм шушының белән күпме кеше син рәнҗегән. Шушы йөзен мыскыл итеп, хур итеп сирәп баралар җәмәгать. Җәһәннәмгә ыргытыр алдыннан. Һәм җәһәннәмгә ыргытыла ди шушы кеше. Тел җимешләре аркасында дигән Пeygamberimiz. Кемнедер менә шулай бая әйткәнчә рәнҗеткән, кемнедер үзе югында гайбәтне сөйләгән, сүз йөрткән, үзенә кагылмаган нәрсәләр хакында сөйләгән. Менә җәмәгать иң яхшы ислам турында Пeygamberimiz нәрсә дип әйтә? Иң яхшы ислам. Мин хуснил исламил мар'i таркуху ма ла ягниhi дигән. Кешенең дигән иң яхшы исламы, ислам динен иң яхшы тотуының билгесе ди. Таркуху ма ла ягниhi. Үзенә кагылмаган әйберләргә
тығылмауы, тықшынмауы. Ник ул әйберне алды икән, нәрсәгә алды икән, окча коян алды икән, кемнән алды икән, кем бирде икән бурычка, кайтарыр микән соң ул бурычны, ул әйбер анарга нәрсәгә кирәк булды икән, һәм башкалар. Нәрсәгә икән анарга шундый зур үй, нәрсәгә икән анарга шушы, нәрсәгә икән бу. Нәрсә сиңа Аллаһ Тәгалә шушының хакында сорармын дип әйткәнме, юкмы? Үзеңнең хәлеңне кайгырт. Ник син кешенең тормышына тыгыласың? Нәрсәгә кирәк ул? Кай вакытта җәмәгать сорыйлар. Ишеттеңме менә шушыны, шушы кеше турында менә. Шулай эшләгән. Юк, ишетмәдем. Син коя, әллә авылда яшәмисеңме? Дип, хәтта гаепли, ник син белмисең аны? Җәмәгать, син белдең, нәрсә эшлисең син аны белеп? Нәрсә эшли аласың? Сен анарга ярар мохтаҗ булса ярдәм итәр идең, ярдәм иттеңме? Юк. Син аны һаман шул сөйләп йөрисең бит шулай авылда. Менә җәмәгать, булар харамнар. Бу пәйгамбәрбез әйтә торган саллаллаһу алейхи ва саллям Әбу Хурайрага әйткән, бу беренчесе генә. 5 әйберне әйтә ул киңәш иттереп. Беренчесе, харамнардан саклан, иң яхшы гыйбадәт кылучылардан булырсың ди. Аннарысың, Аллаһ сиңа биргән ниғмәтләргә, бүлеп биргәннәргә риза бул, иң бай кеше булырсың ди. Күршеңә карата яхшы бул. Син муъмин булырсың ди. Муъмин, ышанучы. Үзең өчен яраткан әйберне, үзеңә теләгән әйберне башкаларга да телә, аларга да булуын телә. Мөселман булырсың ди. Һәм күп көлмә. Күп көлсәң ди, калбың үләр ди, пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу хадисне имам Ат-Тирмизи рахимахуллаһ риваят кыла. Бу хадис хасан сахих. Әбу Хурайрадан килгән хадис. Менә җәмәгать, шушы киңәшләрнең без инде күбрәк бүген беренче өлешен тыңладык. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы ишеткәннәребез белән гамәл кылырга һәм аны башкаларга да өйрәтергә һәм аларга да инде җәмәгать шушының белән гамәл кылырга өндәргә тиешлебез. Аллаһ субханаһу ва тәгалә خير فايدة غيلمنا نصيب السيد. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.